kişiler kirişi bulsa, o mektepke gittin, falan vakıttan sonra koyta diyersin, yarı mı? Yarar. Kar buranma, jil de olma, Зиннәтулла абыйның эшкә бармыйча калган көне юк. Ул 55 ел буе Иске Рәҗәп мәктәбендә федераль дәрәҗәдәге музей директоры. Армиягә киткәнче үзе монда укыган, китапханә мөдире, пионер вожатый булган, сугыштан исән кайтсам укытучы булам дип хыяллана. Коллективның зур чагы бар идеме? Бар иде. Кайта да, була да. 75 ел гомерен мәктәпкә багышлый. Иске Рәҗәптә авыл музеена нигез салган Зиннәтулла абый бүген дә киңәшче, терәк, педагог. Балалар аның яныннан китмиләрде. Телевизордан гына түгел, әчен, шушы безнең лаеклы кешебез сөйләгәндә алар барсында үзләренә сеңдереп баралар. Патриотик тәрбия бирә, тормышның кадерен белергә өйрәтә. Үзенең фронттан кайткан киемнәрен дә мәктәп музеенда кадерләп саклый. Сугыш биткәннән соң инде шушындый форма бирделәр. Бу гармонны истәлек өчен дип авылга кайтканда да алып кайттым. Мин кышларны яратам. Мин бу күрмән тирлекләрен дә яратам. Минем башка мөмкинлегем юк иде. Шатлана алмыйдым. Кемдер бар шатлый алмыйдым. 4 яшьтә әтисен, 7 яшендә әнисен югалткан Зиннәтулла абый нинди сорау бирсәң дә бала чагын искә төшереп елый. Гиттем нәрдә, шәрдә энеләремне югалттым. Зиннәтулла абый ярдәме белән Иске Рәҗәптә һәйкәл барлыкка килә. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар белән бергә сәяси репрессия корбаннары исемен дә мәңгеләштерә ул. Ватан сугышы ордены кавалеры, сугыш Зиннәт бабайны кешеләрне аермаска өйрәтә. Украинадан иптәшен әле дә искә төшерә. Аңа идән хатлар килгән, Зиннәт абыйга юк. Без һәр вакытта дус идек. Ул рус кеше, мин татар. Бик кат ярдәм итте. Кешеләр хатлар алар иде. Минем кешем юк иде. Ветераннар оешмасы җитәкчесе авыл советында депутат. Бүгенгә кадәр бер эшне дә аннан киңәш сорамыйча башламыйлар. Ярый микән шул 500 сум или киләчәктә арттырырга ничә уйлыйсыз? Башта депутатлар белән киңәш алырга кирәк. Шуңа юллары да төзек, йортлары да ялт иткән светодиод яктырткычлар авыл радиосы булдыралар. Беренчеләрдән булып Иске Рәҗәптә үзара салым программасы өчен 1000 сум акча җыялар. Конфликтный мәсьәләләр эшләтәбез. Әгәр дә зур, серьезный мәсьәләләр булса, беренче җыелышта сүзне анарга бирәбез. Яхшы итеп белә бетерсен, халыкның психологиясында, характерларында белә. Бер сайлауны да калдырмыйча актив тормыш алып баручы Зиннәтулла бабай хакында узган атнада Владимир Путин да белде. Сентябрьдә узган муниципаль сайлауларда Зиннәт бабай иң өлкән депутат булган. Хорошо, но сейчас до сих пор трудится директором музея в Татарстане, школьного музея. Вот уникальные такие люди. Президент аңа сәламәтлек теләде. Зиннәтулла бабайга аны Ходай күп биргән. Хаҗга да барып кайта, 3 тапкыр өйләнә. Беренче иптәше белән 40 ел торалар. 4 баласы, 8 оныгы, 2 оныкчыгы тәрбиясендә яши. Эшмәдем. Тартмадым. Гүләй китмәдем. Рәхилә ханым белән инде 16 ел бергә. Гаиләдә иң мөһиме әрләшмәскә. Ничек итеп Зиннәт бабай белә. Психологияны бик яхшы белгәнмен. Мин сизәм икән киемем дә, чыгам ишек алдында йөрим. Эшләгә эш табадыр идем. Шулай иткәндә бала чакта бик ишетергә теләгән, әмма ишетә алмаган сүзләрне ишетә дә иң бәхетле кеше була ул. Зиннәткә өлгерде, утыр, стәле киләгән. Рәхмәт. Утыр, чәй эчәбез, Рәхилә. Спас районыннан Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.